Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Аллаһ Тәгалә әйткән Ибраһим пәйгамбәргә Хаҗ сүрәсендә: Ва таххир бәйтия лит-таифина вәл-каимина вар-руккагис суҗуд. Аллаһ Тәгалә әйткән Ибраһим пәйгамбәргә: һәм пакла, тазарт йортымны, ягъни Кәгъбәне, таваф кылучылар өчен һәм дә кыям торучылар өчен, ягъни намазларда басып торучылар өчен һәм руку һәм сәҗдәләр кылучылар өчен. Аллаһ Тәгалә җир йөзендә төзелгән иң беренче мәчет, Харам мәчете, Кәгъбәне төзегәч, Ибраһим пәйгамбәр һәм Исмагыйль пәйгамбәргә боерган: Пакла, Тазарт, чистарт йортымны, ягъни Харам мәчетен, таваф кылучылар өчен һәм намаз укучылар өчен. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә үзенең йортларын, мәчетләрне үзенә кыям тора торган, сәҗдә, руку кыла торган урыннарны һәм инде иң беренче чиратта, әлбәттә, Кәгъбәне таваф кылучылар өчен, намаз укучылар өчен, иктикаф кылучылар өчен пакъларга, тазартырга, чистартырга кушты. Иң беренче инде, әлбәттә, аны ширектән тазарту, потлардан, Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәт кылына торган әйберләрдән тазарту, пакълау, икенчедән инде аны төрле нәҗес, пычрак әйберләрдән тазарту һәм пакълау. Муддәссир сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вә сиябәкә фатаһһир". Иң башта инде, ягъни Икра иң беренче иңгән аятлар, Икра белән башланса биш аят, соңыннан иң беренче иңгән сүрә Муддәссир сүрәсе булды һәм шушы сүрәдә Эй бөркәнчек ябынучы, син Раббыңны вә раббәкә фәкәббир, ягъни иң беренче аятләрендә Раббыңны тәкбир кыл, Раббыңны олыла, вә сиябәкә фатаһһир, һәм киемнәреңне пакла, диде. Ягъни Аллаһ Тәгаләне олылаганнан соң, Аллаһ Тәгаләгә ышанганнан соң, Аллаһ Тәгаләне тәкбир, тәхмид әйткәннән соң, киемеңне пакла, диде. Ягъни иң беренче иңгән боерыклардан, шәригать хөкемнәренә кагылышлы, Аллаһ Тәгаләгә иман китергәннән соң, Аллаһ Тәгаләне таныгач, олылагач, киемеңне пакла дип, Аллаһ Тәгалә Кешегә, мөселманнарга киемнәрен, тәннәрен пакъларга боерды. Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Ва гахидна иля Ибраһим ва Исмагыйлә ан таххира бәйтия лит-таифина вәл-гакифина вар-руккагис суҗуд. Ягъни алда әйтелгән аятның башы белән һәм гаһед кылдык ди, ягъни фарыз кылдык. Аллаһ Тәгалә иман китерүнең, килешүнең Аллаһ Тәгалә белән билгесе ул Аллаһ Тәгаләнең йортларын, мәчетләрне пакълау, төрле Аллаһ гыйбадәт кыла торган урыннарны пакълау, аның җирен булсын, анда килүчеләр киемнәрен, тәннәрен булсын тәһарәтләнеп һәм киемнәрен чистартып. Шуңа күрә дә бу гаһед, диде, Ибраһим пәйгамбәр һәм Исмәгыйль пәйгамбәрләрдән бирле Аллаһ Тәгалә белән Аллаһ Тәгаләгә иман китереп төзелгән килешү, Аллаһ Тәгаләнең йортларын пакълау төрле пычраклардан, нәҗесләрдән, иң беренче инде, әлбәттә, ширектән, Аллаһ Тәгаләдән башкага гыйбадәт кылудан һәм инде шуннан соң киемнәрне, тәннәрне һәм намаз укый торган урыннарны чистарту, тазарту һәм пакълау Аллаһ Тәгаләгә бирелгән гаһед, ягъни килешү. Тәүбә сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә Куба мәчете әһелләре турында: Фихи риҗалу юхиббуна ай ятатаххару валлаху юхиббул муттаххирин. Куба мәчетенә йөрүче Куба әһелләре турында Мәдинәдәге Аллаһ Тәгалә әйткән, һәм анда, ягъни ул Куба мәчетендә Шундый кешеләр, ирләр, алар пакъланырга, тәһарәтләнергә яраталар һәм Аллаһ Тәгалә пакъланучыларны, тәһарәтләнүчеләрне сөя, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бу аять иңгәч, инде андагы Куба әһелләреннән сорады, ни сәбәпле Аллаһ Тәгалә шулай сезне мактады? Сезне искә алды пакълану турында, дип әйткәч, алар әйттеләр, Әй Аллаһның илчесе, безнең ниндидер аерым Пакълана торган эшләребез юк, мәгәр без олы хаҗәт үтәгәннән соң арт якларыбызны су белән юабыз, дип әйттеләр. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәдә диде, ягъни шушының аркасында алайса диде. Ягъни пакъланучыларны, чистаручыларны, истинҗа кылучыларны һәм тәһарәт алучыларны Аллаһ Тәгалә сөя. Һәм бу турыда Коръәндә Аллаһ Тәгалә үзе зекер итте. Һәм инде башка гарәпләрдән аермалы буларак, Куба әһелләре инде таш белән, балчык белән сөртеп кенә түгел, олы хаҗәт үтәгәннән соң, электән инде, әле ислам диненә кергәнче үк, яһүдләрдән күреп арт якларын юганнар. Һәм шушының аркасында дип, Аллаһ Тәгалә шушы аятьләрне иңдергән. Ул мәчеттә, ягъни Куба әһелләре пакъланырга яраталар, чисталыкны, ягъни тәннәрен чиста тотарга яраталар, Аллаһ Тәгалә пакъланучыларны ярата, диде. Ягъни пакълану Аллаһ Тәгаләнең яратуына төп сәбәпләрнең берсе булып тора, шушы аятьләрдән аңлашылганча. Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтә, 222 нче аятьтә, Инналлаһ юхиббут тәввабина ва юхиббул мутатаххирин. Хаклыкта Аллаһ Тәгалә тәүбә кылучыларны сөя, ягъни гөнаһларыннан кайтучыларны, гөнаһларыннан тәүбә кылучыларны сөя, ярата. Һәм Аллаһ Тәгалә сөя вә юхиббул мутатаххирин һәм пакъланучыларны, чиста булучыларны ярата ди. Бу аятләрнең иңү сәбәбе инде э, сорадылар пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмнән ураза вакытында инде хатыннарына, күрем вакытында хатыннарга якын килү турында Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу аңлатты, шушы аятләргә нигезләнеп инде күрем вакытында хатыннарга якын килү, якынлык кылу ярамый. Бу харам эшләрдән. Ләкин белмичә эшләүләре аркасында шушы аят иңгәннән соң тәүбә кылсалар, андый эшләреннән, ягъни ирләр хатыннарына пак вакытта, күрем булмаган вакытта якынлык кылырга тиешләр һәм дә Якынлык кылганда шулай ук Аллаһ Тәгалә боерган җирдән килегез, диде. Ягъни ал якларына, башка җиргә җимагъ кылу, якынлык кылу тыела һәм харам. Аллаһ Тәгалә билгеләгән урынга якынлык кылыгыз, диде. Һәм Аллаһ Тәгалә тәүбә кылучыларны, кем белмичә эшләгән булса шундый бозык эшләрне, Аллаһ Тәгалә тәүбә кылучыларны сөя, диде. Тәүбә кылып, инде бу эшләреннән кире кайтсалар, Аллаһ Тәгаләдән гафу итүен сорасалар, Аллаһ Тәгалә шундый кешеләрне сөя, диде. Ягъни гөнаһ эшләсә дә тәүбә кылган кешене Аллаһ Тәгалә сөя. Чын тәүбә кылучыларны ярата һәм дә пакъланучыларны ярата, диде. Ягъни бу пакълык билгесе. Хатыннарына күрем вакытларында якын килмәү һәм шулай ук инде Аллаһ Тәгалә боерган җиргә генә килү, бозыклык кылмау хатыннары белән Шундыйларны Аллаһ Тәгалә ярата һәм бу пакълык, чисталык билгесе булып тора. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә Мәидә сүрәсендә: "Ва ин кунтум җунубан фаттаххару" Һәм әгәр җөнүб булсагыз, ягъни госел тиешле хәлдә булсагыз, пакъланыгыз, чистарыныгыз ди. Шуңа күрә дә мөселман өммәте, мөселман кеше инде җөнүб хәлдә йөрергә тиеш түгел, хатынына якынлык кылса яки төшләнсә, Яшь кешеләр, мәсәлән, алар инде шунда ук госел коенырга тиешләр. Шулай ук хатын-кызлар күрем каны беткәннән соң госел коенырга, бөтен тәннәрен юып пакъланырга, тәннәрен пакъларга тиешләр. Һәм бу Аллаһ Тәгалә кушкан, боерган әйберләр. Коръәндә, ягъни күп аятьләр килә шушы чисталык турында, истинҗадан башлап, ягъни олы хаҗәт үтәгәннән соң арт якны юуның тиешлегеннән, һәм бу Аллаһ Тәгаләгә сөекле гамәл, икәненнән башлап, инде госел кылу, якынлык кылганнан соң госел кылу, юыну һәм хатын-кызларның күрем хөкемнәренә хәтле Аллаһ Тәгалә турыдан-туры ачык итеп аңлатып бирә Коръән аятләрендә. Чөнки пакълык, ислам дине ул таза дин, чиста, пакь дин һәм Аллаһ Тәгалә пакълыкны сөя. Кешеләрнең тәннәре, киемнәре һәм урын, йорт җирләре пакь булуны Аллаһ Тәгалә сөя һәм андый кешеләр Аллаһ Тәгаләгә якынрак. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Залика ва ман югаззим шагаираллаһ фа иннаһа мин тaqвал кулуб." Һәм шундый әйберләр, ягъни Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәтләр, кушкан эшләрен үтәү, боерган эшләрен, тыйганнарыннан тыелу, шулардан инде ул чисталык. Бу Аллаһ Тәгаләнең билгеләреннән, Аллаһ Тәгаләнең шигарьләреннән, ягъни ислам диненең билгеләреннән, тәннәрне, киемнәрне, йорт-җирләрне, урыннарны пакь, чиста, таза тоту һәм иң беренче чиратта мәчетләрне, ул Аллаһ Тәгаләнең билгесе, Аллаһ Тәгаләнең диненең билгесе булып тора һәм бу мин таквал кулуб ди, шушы эшләрне үтәү, чиста пакь булу һәм чисталык пакьлыкта тоту, тәнне, киемне һәм дә торыр урыннарны, җирләрне, ишек алларына хәтле, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә, яһүдләргә ошамагыз, ишек алларыгызны, ихаталарыгызны тазартыгыз, чистартыгыз дигән. Шуннан алып һәм дә инде намаз урыннарын чистарту, тәһарәтләр алу, гөселләр алу, болар бөтенесе дә мин тәкъвал кулуб, ул күңелләрнең, йөрәкләрнең тәкъвалыгыннан, чисталыгыннан дигән Аллаһ Тәгалә. Ягъни Аллаһ Тәгаләне тануның, Аллаһ Тәгаләдән куркуның, Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булуның, йөрәкнең тәкъва булуының билгесе дип Аллаһ Тәгалә Хаҗ сүрәсе 32 нче аятьтә әйтә. Һәм инде пакълану өчен Аллаһ Тәгалә суны иңдергән. Су турында Аллаһ Тәгалә әйтә, ягъни су турында инде ул эчү өчен дип аерым әйтми, ләкин су турында килгән аятьләр Коръәндә Фуркан сүрәсе 48 нче аятьтәге кебек, Вә әнзәлнә минәс сәмаи маән таһура. Һәм иңдердек күктән сезгә суны пакълаучы итеп, ди. Ягъни эчемлекләр турында гомуми аятьләр килсә дә, су дип аерым әйтелә Коръәндә, инде сезгә ризыкларны үстерү өчен һәм шулай ук сезне пакълау өчен пакълаучы итеп иңдердек, ди. Суның төп билгеләреннән Аллаһ Тәгалә искә алган Коръәндә, ул таһур, ди. Күктән иңдердек сезгә суларны пакълаучы итеп, үзе пакь һәм башка әйберне пакълаучы таһур була. Шуңа күрә дә тәһарәт булсын, госел булсын, урын-җирләрне җыештыру, юу булсын, киемнәрне юу булсын, иң беренче чиратта су белән пакълау һәм су белән тәһарәт алу, госел алу иң беренче урында тора. Чөнки Аллаһ Тәгалә суны пакълаучы итеп сезгә иңдердек, ди. Эчү өчен дигәне беренче урында тормый. Һәм җәннәт турында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәләһум фиһа әзваҗум мутаххарату ва һум фиһа халидун". Адәм баласы дөньяга, ягъни җәннәт әһелләре кебек итеп җибәрелмәгән. Адәм баласы хаҗәтләрен үти. Җир йөзендә нәҗесләр, пычрак әйберләр бар, чиста әйберләр, пакь әйберләр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә хатын-кызны күрем килә торган итеп, пычрак вакыты була торган итеп яралткан һәм адәм баласын шулай ук инде Коръәндә әйтелгәнчә бер тамчы судан, ягъни мәнидән, нәҗес булган әйбердән, аннан соң оешкан канга әйләндерде ди. Ягъни нәҗес пычрак булган әйберләрдән яраткан. Ләкин җәннәттә пычрак нәҗес әйбер булмаячак. Һәм хәтта җәннәт әһелләренә булган хатыннар турында да, кызлар турында да Аллаһ Тәгалә шушы аятьтә әйтә Бакара сүрәсендә, "Вәләһум фиһа әзваҗун мутаххарату ва һум фиһа халидун". Һәм аларга пакь булган, мутаххара, пакь булган, ягъни күреме, нифәсе килми торган хатыннар булыр һәм алар анда мәңге калырлар ди. Шуңа күрә дә мөселман өммәтенең билгесе һәм ислам диненең билгесе Аллаһ Тәгаләнең шигаре ул пакьлык. Ислам дине пакь, чиста, таза. Һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә пакьлыкны, чисталыкны, тазалыкны сөя. Шуңа күрә дә мөселман кешесе үзе пакь булырга тиеш. Киеме, тәне, истинҗадан башлап әйттек инде, э, киеменә, намаз укый торган урынына, йорт-җиренә, хәтта ишек алдына хәтле пакь, чиста, таза булырга тиеш һәм ул аны тазартырга тиеш. Бу Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган әйберләрдән. Шуңа күрә дә мөселман кеше э, ни өчен, мәсәлән, мөселманнарда кайвакыт күрергә була пычраклыкны, шапшаклыкны, чөнки ул бала чактан шулай тәрбияләнмәгән. Совет заманында хәтерләйбез инде, анда э, урысларда әйтем булган инде, бу без әйтә торган түгел, урысларда татары ходят парами, гремят кумганами дип. Һәм хәзерге вакытта да мөселман илләрендә күрергә була, сәфәргә юлга чыккан кешеләр, ягъни чүлгә яки кырга чыккан кешеләр комгансыз, намазлыксыз чыкмыйлар. Шуның кебек 100-150 ел элек тә безнең мөселман халыклары, өммәтләре урыслар арасында йөргәндә дә, ягъни ярминкәләрдә, ниләрдә комганнар тотып, комганнар шалтырап йөргән инде тимер калай комган аркасында. Ягъни пак халык булган. Ләкин инде динсезлек, динне бетерү аркасында, дәһрилек, дингә каршы көрәш аркасында инде пак, чисталык яраткан халык инде паклыкны, чисталыкны белми. Шуңа күрә дә инде мусульманнар үзләренең балаларын бәләкәйдән тәрбияләргә тиеш. Әгәр бәләкәйдән тәрбияләмәсә, 60-70 яшькә хәтле басып сигән кешене утырып чүгәләп сияргә өйрәтеп булмый, ул инде чүгәли дә алмаска мөмкин. Шуңа күрә дә сәҗдә кылырга да авыр, кагдәгә утырырга да авыр. Әгәр инде ул бала чагыннан ук тәрбияләнгән булса мусульманча, аңа җиңел булыр иде. Шуңа күрә дә мусульманнар өстендә, ягъни сезнең өстә үзегезнең балаларны, оныкларны чисталыкта, паклыкта тәрбияләү, тәһарәт алырга өйрәтү, комган белән бәдрәфкә йөрергә өйрәтү бу ата-аналар өстендәге бурыч. Аларны инде картайгач өйрәтеп булмый. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә сөйсен дисәк, Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен үзең пак булырга кирәк һәм дә үзеңнең балаларны, гаиләне паклыкка, чисталыкка өйрәтергә кирәк. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да күңелләребезне пакласын һәм дә Аллаһ Тәгалә кушканча киемнәребез, тәннәребезне, намаз укый торган урыннарыбызны паклаучылардан булып, Аллаһ Тәгалә сөя торган бәндәләрдән булуларыбызны барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Гыйбадаллаһи усыйкум ва нәфси битакваллаһ, инналлаһа мәгалләзина аттакау вәлләзина һум мухсинун. Баракаллаһу ли ва лакум фил Куръанил газыйм ва нафагана ва ияякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хуас самигул галим, аль-гафурур рахим, аль-муҗибуд дуа. Ва тубу илаллаһи айюхал муъминуна ләгалләкум туфлихун.